Хәерле көн. Удмуртиядәге татар авылларына сәфәребезне дәвам итеп, Юкамен районына юл тотабыз бүген. Өлгерсәк, безне ике авыл, Тегермән һәм Пүчинка авыллары тарихы, яшәеше белән танышу көтә. Беренче эш итеп, Тегермәнгә. Тегермән авылының үзенчәлеге аның атамаларыннан күренеп тора, аңлаган кешегә. Тегермән татарчасы удмуртча Вуко гурт дип атала. Вуко Тегермән, гурт авыл, Тегермәнле авыл бу очракта да. Дөрестән дә аның тарихына күз салабыз икән. Авылда заманында 5 су тегермәне булганы билгеле. Русча исеме карталарга кергән, рәсми исеме Тат-Ключи, татарские ключи, шишмә белән бәйле. Дөрестән дә алар арасында, бу атамалар арасында да уртаклык һәм мантык бар. Мул сулы авыл бу. Тик торганнан гына шул су тегермәннәре дә урнашмаган бит инде биредә. Тат-Ключи дигәннән, инде тегермәннәрен бүгенге көндә күрә алмасак та, сезгә күрсәтеп сөйли алмасак та, менә шишмә дигәндә анысын рәхәтләнеп төшерергә һәм сезгә тәкъдим итәргә була. Шуңа күрә иң беренче чиратта авылның шишмәсенә юл тотабыз. Бу безнең Удмуртиядә иң зур шишмә. Бу шишмә безнең бер тәүлегенә 20,000 кешене су белән эшертә ала. Мондый менә бер зур шишмә Франциядә бар дип әйтәләр. Аны өчен безнең менә Тегермән авылларны Франция белән тиңләп торалар. 29 шишмәдән су куелып тора бу менә ниләргә. Камлекма елгасына төшә. Франция белән чагыштыралар дип әйттегез. Әйе. Без икебез көч хәл белән бер басмага сыеп барабыз монда. Мин алай теге кичкенә кеше түгел инде. Алай да. Ни өчен менә чын-чынлап зур иттереп ясап куймыйсыз, нык иттереп? Монда безнеке яз җиткәчтән сулар күтәрелә, тау биткә хәтлек су менә бар да моны күтәреп сала инде. Барсын су кузгалта, аны өчен монда әйбәтләп нәрсә булса ясарга булмай. Монда нәрсә төзсәң дә бер агыза инде бар. Әйе, күтәреп илтә. Ел саен яңадан куясыз. Әйе, яңартырга тырышабыз инде нәрсә булса гына. Монда безнең киемне юалар, паласлар юалар монда. Аннан киршәй киләр. Тегермәннең тарихы Кистем авылы тарихына охшаш. Чөнки аңа нигез салучылар шулай ук Киров өлкәсе Нократ авылыннан күченеп килүчеләр. Әмма Касимовлар түгел, күбесенчә Арыслановлар. Аерым нәсел, аерым авыл диярсең. Безнең авылыбыз монда 1648 елда беренче кеше килеп төшә монда. Беренче перепис булганда 1662 елда бу авылда 11 йорт була, 11 йорттан 7 йортта бисермәннәр торалар, 4 йортта гына татарлар торалар. Менә ул өчен дип әйтәбез инде, безнең күп генә топонимика бисермән телендә килә. Елга исемләре, кор исемләре, шишмә исемләре, алар бар да болын исемләре бисермән теленнән килә. Ниндирәк исемнәре бар бисермән телендә ишетик инде? Менә бу Лекма дигән елганы әйтәбез инде, бу Лекма дигән елга Явыз елга дип әйтелә инде. Лекма Явыз дигән сүз. Лекма ул Явыз, Лек ул Явыз, Ма ул река. Тегермән авылының күзгә ташланган башка үзенчәлекләренә килсәк, урман янында урнашкангамы, биредә агачлар бик күп, авыл эчендә агачлар күп. Җимеш агачларын әйткәндә юк инде, чыршылар, наратлар, каеннар гел күренеп тора. Һавадан төшергәндә аеруча инде авыл яшеллек эчендә утыра. Мәсәлән, тупыл агачлары заманында махсус утыртылган, агач йортлар бер-берсенә тыгыз урнашкан, һәм инде яшен йортларга сукмасын өчен тупыл утырта торган булганнар, тупыл яшенне үзенә тарта, сукса да шуңа суга дип исәпләнгән инде. Аннан сер итеп кенә әйтәм, Мәрьям белән бу сәфәргә әзерләнеп йөргән вакытта, сөйләшкән вакытта телефоннан ул әйтеп куйган иде, сез аптырамассыз инде, бездә авыллар гадиерәк дип кат-кат әйтте. Аптырарлык бер нәрсә дә күрмим җәмәгать, киресенчә авыл төшерәм дип әйтсәң, нәкъ менә Тегермәнгә килергә кирәк. Чөнки менә бакчаны әйләндереп алган коймага гына игътибар итегез. Тимер чыбыкта түгел ул, берәр төрле тимер коймада түгел ул, тактада түгел ул, әйме нәкъ менә безнең якта жирда дип әйтәләр инде. Менә түгәрәк агачны салып тотып куйган шушындый коймалар. Һәм менә йорт кырыена үйеп куйган әзерләнгән утыннар белән, буралар белән, шушындый агачлар белән, агач йортлар белән ул кабатланмас атмосфера һәм бер төрле күңеллелек тудыра. Тагын әйләник әле, матуррак җирләре тагын табылыр.
Авыл җирендә моторлык белән генә яшәп бетереп булмый билгеле. Үзеңнең тамакны гына түгел, мал туарларның тамагын да кайгыртып, кышка запасларны вакытында тулыландырып куя белмәсәң, килеп терәлгәч, шәшеңне йолкыйсыңны көттә тор. Аеруча бу яклардагы табигать шартларында. Сездә авыл хуҗалыгы өчен шартлар ничегрәк? Һавадан төшергәндә күренеп тора, юллар кып-кызыл булып тора, ул кумма, ул кызыл балчыкмы, ул шундый. Менә мосы кызык сорау булды инде бу. Альберт дусый әйткәндәй, менә бу Удмуртия безнең кызыл балчыктан безнең балчыгыбыз менә бигрәк тә инде менә бу северный районнарда Удмуртия дип әйтәсе була. Балчык безнең кызыл, ул глина. Менә бу глинада эшләргә бигрәк тә авыр. Аны сукаласан да мондай зур ташлар чыга. Менә бик биылгы елларны кебек кайчан мондай менә корылы булды. И менә хәзер зәп күтәрә торган вакыты без аның белән бик ашырга да тырышмыйбыз. Яңгырлар булмагаштан сукалыйбыз. И мондай зур ташлар чыга. И кичектереп торабыз кайчан яңгырлар явар, аннан соң сукаларбыз дип. Менә өчен безнең җирдә эшләргә бик авыр. Иртәдән илемсез җилләп куркытып торган һава торышы тәки үзенекен әйтте. Рәхәтләнеп, салкын яңгырын куя башлады. Тегермәнне азмы-күпме күзаллау сәбәпле пүшинкәгә кузгалырга карар кылдык. Тик торасы килми бит. Бик белдекле кыяфәт белән сыер торагын тикшерергә кирип киттем. Сыерларның баш саны күпме сезнең? Безнең сыер башыбыз 650. Күпме сөт савасыз бүгенге көндә шушындый фермаларда? Бүгенге көндә сөтне алай бик күп саумыйбыз. 18 литр бер сыер башына булып чыга. Көндә күпме җитештерә бу комплекс? Көненә безнең колхозыбыз буенча 10 тоннадан артык узып китә. Алай зайтабыз ашал сөтне без 10 тоннаны. Бу карап торышка элеккеге гадәти ферма. Сез моны бәйләмичә асрауга киләдегез үзегез булып чыга инде. Үзебез элек монда бавыда тордылар, сыерлар бәйләнеп тордылар. Хәзер без аны уйлап чыгартып, менә бавысыз торсыннар дип беренче башта курккан идек, алар берсен сезәрләр, куркытырлар дип. Ну менә ничә сез күрәсез, алар менә бар да тыныч кына торалар, тыныч кына яталар. Ул булып чыкты, әйбәт безнең яхшы. Сөт җитештерү дигәннән Пүшинкә, Тегермән авылларында хуҗалыкта сыерлар бармы анда, күпме алар? Хуҗалыкта мин андый инде авыл халыгында дип әйтәсез. Алар бар, ул авыл халыгында сыерлар, алар бик аз инде. Пүшинкә авылында монда бөтенесе 16 баш, Тегермән авылында бер 12 баш. Нишләтәсең инде? Көзгө көн шундай ялаграк булырга тиеш җәмәгать. Алайда без өметне өзмибез әле, авыл урамнары буйлап җайлап кына йөреп торабыз. Күзәтүләрдән Пүшинкә авылының мәктәбенең элмә тактасында аның Удмуртча исеме дә язылган һәм нәкъ менә шунда авыл исеме, авылның атамасы Бигер Починок дип тә язылган. Ана дөрес Пүшинкә Починок дип кенә атап йөртәләр, ләкин удмурт телендә менә шундый исеме дә бар, кулланылышта алайык булмаса да дип әйтә алабыз. Бигер удмуртча татар дигән сүз. Татарларга бигер дип дәшәләр. Ягъни бу очракта татар Пүшинкәсе дигән исеме барлыгын да теркәп куярга кирәктер инде. Бу яңгыр бүген туктар инде бу шәт. Көзге яңгыр әлбәттә. Алайда тагын берәр сәгать көтәргә була әле караңгы төшкәнче. Безгә бу авылларга халык килгән дигән Кировский областьтан көчеп килгәннәр татарлар килеп чыга инде. Алар кайсылар минемчә бу килеп чыга. Күрше авылларда урнашканнар, кайсы авылларга якынрак булганнар бар. Безер менән булган дип торамын мен. Кем татарларга якынрак булган татарлар булып калганнар инде. Мәсьәләләр бар. Например, мин Корбан айпи булганмын, булса менекендиләр, атыянилар. Менә безнеке туган тамырлар шуты якынрак монда торалар. Без Корбан айпиләр дип әйткәннәр. Бар нәсел кион пиләр дип әйткәннәр. Миялар тоже белеп булмасын, конечно. Корбан айпи нәрсә дигән сүз? Пи дигән нәрсә дигән сүз? Пи Корбанның малае була инде. Нигез салынганнан башлап хәзерге көнгә кадәр Пүшинкә авыл хуҗалыгы белән көн күрә. Элекке күмәк хуҗалыкның барлык җирләре дә эшкәртелә. Сүз уңаеннан ул җирләр 7 авылны берләштерә. Шәхси хуҗалыклар хәле Татарстандагы кебек булмаса да, биредә халык эшләп яшәүдән курыкмый.
житен үстергәндә. Житен менә кигән киемнәр, күлмәкләр, ниләр, сөлгеләр барысы да житеннән зур апа әйтә иде. Безгә дә кечкенәләргә машаррагын бирәләр, сүз. Әйрәнегез әле дип. Зур абый ди каба белән җигерли ничек әйтеп, сезнең эшегез эшмени, менә минекен карагыз әле дип. Димәк, ирләр дә эрли торган булганнар. Житен үстерү кайчан тукталды икән? Әле менә сез хәтерлисезме берәр төрле житен? Мин әле мәктәптә укыганда житенгә октябрьгә хәтле йөри идек, житен җыеп. Бу битереп шәшәләр иде. Пушинка авылында кайчандыр менә теге якта күренеп торган бүтән басуларны тутырып житен үстергәннәр дигән сүзләрне ишеткәч, бер тарих искә төште. Ул Мари иле Республикасы, Марий Республикасы Бәрәңге районында булган хәлләр. Мазарбашы дигән авыл, фабрикалар, заводлар тоткан бик бай авыл. Алар да татар авылы буларак гомер буена бары тик житен генә иккәннәр һәм житен белән эшләү тәртибен генә белгәннәр. Һәм көннәрдән бер көндә алар дәүләт крестьяннары булу сәбәпле дәүләттән аларга килеп төшә план дип әйтик инде. Фәләнчә аршин озынлыкта киндер туклама тукып хөкүмәткә тапшырырга дип. Шул вакытта алар күрше Мари авылына мөрәҗәгать итәләр һәм алардан шушы киндер орлыгын җиргә чәчүдән башлап, туклама итеп тукып бирүгә кадәр булган бүтән технологияны аларның ярдәмендә өйрәнеп, шулар белән бергә эшләп йырып чыгалар. Бу планны, бу заказны дип әйтик инде. Һәм монда да күрәсез, татар авылларының нәкъ менә житенгә, житен тукымага тартылулары күренеп тора. Татарда киндер кием табу ул гомумән мөмкин түгел. Алар генә шундый нәфис, шундый пөхтә киемнәргә, тукымаларга йөз тота торган булганнар. Марилар дөрестән дә Мазарбашы халкына булыша ул вакытта. Һәм инде Мазарбашы татарлары үзләренең тегермән бияләреннән Мариларга балык тотырга рөхсәт бирәләр. Бу инде рәхмәт йөзеннән була. Бу хәлләрне юкка гына тапшыру азагында сөйләмәдем. Әйе, без үзебезне горур татарлар итеп күрсәтергә яратабыз. Әмма сәфәрләребез күрсәткәнчә, күршеләребез булмаса, безнең тарих бу кадәр бай, күп төрле һәм мавыктыргыч булмас иде. Дәүләт тоткан халыкның иң күркәм сыйфаты башка милләтләрне дә берләштерү осталыгы. Шуны онытмыйк.